Календарны ачып карасам, аналар көне дип язылган. 8 март халыкара хатын-кызлар көнен барыбыз да беләбез. Бәйрәм алдыннан балалар, ир-егетләр якыннарына йөгерә-йөгерә бүләкләр эзли башлаячак. Кизәсенә карап, кем ничек сөендерә ала, шулай тырышачак. Хатыннары, кызларын, сиңел апалары белән бер рәттән аналарын да котларлар. Чәчәк гөлләмәсе яки бүләген биргәндә матур-матур җылы сүзләр әйтеп кычып, үбеп аларлар. Анасы янына ерак булу сәбәпле кайта алмаганнар, телефоннан гына җылы сүзләрен, изге теләкләрен җиткерергә тырышачаклар. Ел да шулай. Елда бер генә тапкыр була мондай бәйрәм. Моның өчен рәхмәтебезне немец политига, халыкара хатын-кызлар хокукын яклаучы Клара Цеткинга әйтергә кирәктер. Ул уйлап чыгарган бу көнне. Һәм менә тагын бер бәйрәм. Аналар көне. Тапшыруга әзерләнгәндә кызык өчен генә интернеттан аналарга багышланган бу бәйрәмнең кайсы илдә кайчан билгеләп үтелгәнен карап утырдым. Әйе, 8 мартны барыбыз да беләбез. Бу бәйрәмне белүче сирәк. Бу көнне күкрәк астында баласын йөрткән ханымнарны һәм аналарны котлыйлар. Әлбәттә, белгәннәр. Хөкүмәт уйлап чыгарган бәйрәм бу. Һәм аны төрле илләрдә төрлечә бәйрәм итәләр. Америка, Япония, Мальта, Украина, Эстония, Дания һәм башка Европа илләрендә аны май аеның 2 якшәмбесендә, Кыргызстанда майның 3 якшәмбесендә, Грузиядә 7 апрельдә, Казакъстанда 16 сентябрьдә, бездә ноябрьнең соңгы якшәмбесендә. Тагын берничә ил аны бәйрәм итә. Алар да төрле вакытта. Тик шунда тукталык. Һәм шунысын да исәпкә алдым. Бу илләр арасында ислам дине киң таралган, яшәү рәвешенә әверелгән гарәп илләрендә моның ише бәйрәм бөтенләй юк. Ник икән дигән сорау туа. Бөтен дөнья бәйрәм иткәндә нишләп алар читтә калганнар? Әйе. Бу көнне дә башка илләрдәге кебек безнең илдә дә аналарын котлыйлар. Тагын кабатлыйм. Әлегә белмәүчеләр дә күп. Америкада 1910 елда үткәрелә башлаганнар. Безнең илдә 1998 елда гына. Ананы баласы котласын, хөрмәт итсен өчен аерым указ кирәкме? Димәк, без шундый көнгә калганбыз бит. Йөрәгебез суынган, күңелебез тарайган. Дөнья мәшәкатенә күмелеп уйлый алмый башлаганбыз. Көндәлек эшебезне үз анабыздан да өстен куеп, аның барлыгын онытабыз. Вакытыбыз юк, аның һәр вакыт хәлен сорашып, ярдәмләшеп торырга. Әйе, бу дөрес. Югыйсә андый бәйрәмне уйлап чыгармаслар иде. Адам баласы өчен аны бу дөньяга тудырган газиз анасыннан да кадерлерәк кеше юк. Елына бер генә тапкыр котларга түгел, аның һәр вакыт ризалыгын алып яшәргә тырышырга кирәк. Ана хакы Аллаһы Тәгаләдән кала бөтен нәрсәдән дә өстен. Кызганычка каршы, күпчелек адам балалары үзләрен тудырып үстереп, кеше иткән ата-аналарын рәнҗетәләр. Исерек килеш кайтып аларга кул күтәрергә дә кыенсынмыйлар. Пенсия акчасын аракыга тартып алалар. Ул гына түгел, наркотик өчен үз анасының йортыннан әйберләрен алып китеп саталар. Әнә шулай итеп, тормышның сосы сазына кирип батканнан бата, гынах дәрьясына чумганнан чума баралар. Юк, бөтен балада андый түгел. Тик мондыйлар бик күп җәмәгать. Борчылырлык күп. Әни кешенең йөрәге үзгәләнә, ул баласын менә шуның өчен үстердеме? Шуның өчен бактымы аны? Үскәч ачы теле белән, көчле кулы белән күңелендә, тәнендә яраласын өчен тырыштымы ул?
биегин сейри-сейри, хамам безне назладың. Әниемнің күңелгейін бүлгенде бабаңаладың. Синен назлы игілекле, ғаділ кіші тапмадың. Әниемнің күңелгейін бүлгенде бабаңаладың. Синен назлы игілекле, ғаділ кіші тапмадың. Әни болу бик зур бәхет, балам булгач аңладым. Төн йокымны йокламыйча, хамам безне барладың. Әниемнің күңелгейін бүлгенде бабаңаладың. Синен назлы игілекле, ғаділ кіші тапмадың. Әниемнің күңелгейін бүлгенде бабаңаладың. Синен назлы игілекле, ғаділ кіші тапмадың. Әни болу жауаплылық, балам өскәч аңладым. Укытырга безне заткач, олы юлны сакладың. Әниемнің күңелгейін бүлгенде бабаңаладың. Синен назлы игілекле, ғаділ кіші тапмадың. Әниемнің күңелгейін бүлгенде бабаңаладың. Синен назлы игілекле, ғаділ кіші тапмадың. Әниемнің күңелгейін бүлгенде бабаңаладың. Синен назлы игілекле, ғаділ кіші тапмадың. Синен назлы игілекле, ғаділ кіші тапмадың. Әниемне аңладың. Түн ортасында телефон шылтырағанға уянып кеттім. Бір танышым 61 яшьлек ханым шылтырата. Үйдәсезме дей. Үйдәбез дими каралаш берни аңламый. Мине кертәсезме? Кертәбез, син кайдасың дим, тагын аптырап. Мин сезнең ишек төбендә торам. Халатымның бір җиңен генә эләктереп, кабалана-кабалана ишекне барып ачсам, бу ханым тора. Йөзен күргәч куркып киттем. Бер күзе көмкүк, ирене яралы, йөзе шешенке. Ни булды? Дим, тагын берни аңламый. Ул елап җибәрде. Ярар, кер. Төн ортасында ишек төбендә елашып тормабыз бит инде дип, өйгә алып кердем. Тиз генә чәй куйдым. Шул арада ул рөхсәт сорап бәдрәфкә кереп, битен юып килде дә тагын минем яныма утырды. Менә мин дә бала үстердем, дип сүз башлады. Мин ни булганын аңламый, аңа аптырап карап утырганны күреп. Үз башыма үстергәнмен. Киленгә дә эләкте. Ул баланы күтәреп кодагыйларга кайтып китте. Эшләрендә ниндидер корпоратив тиме шул булган.
Без инде йокларга яткан идек. Мен үз бүлмәмдә йокламый ятам. Соңлап кайтса гел нидер була. Сизеп тора идем. Бу бер генә түгел бит инде. Сәгать берләр тирәсе Марат кайткач килен ишекне ачты. Кирде дә бу тик томалга бәйләнергә тотынды. Толаша башладылар. Килен эчеп кайтканнар риза түгел. Елап бала уянды. Мин дә чыктым бүлмәмнән. Шул арада бу киленгә сугып өлгергән. Араларына кергән идем, үземә дә эләкте. Шундый каты итеп башыма сукты. Бүтән мием селкенде. Күз алларым караңгыланды. Әле булса башым авырта. Килен чыгып йөгерде. Мин кыйналып калдым. Эй, инәләм, балам, бу мин бит. Әниең бит, сукма зинһар өчен үтерәсең бит дим. Ишетмәй. Һаман суга. Балконга тартырга чыгып киткәч, чак чыгып качтым. Эй, күңелем булгана дип, ул яна Бәдеревкә кирип китте. Скорый чакырырга кирәк. Баш миң нык селкенгән дим ул чыккач хәлен аңлап. Ни дип әйтим? Алар килсә сорашалар бит. Бу хәлне милиция тикшерәчәк. Улым кыйнады диялмим бит. Ягылдым дип әйт. Хәлең бит врачлардан качып кала торган түгел. Баш мие белән шаярырга ярамый дим аны үгетләп. Чакыр булмаса, берәр ничек алдармын әле. Күз алдымда караңгыланып тора дип ул чәен дә эчә алмый, караватка барып ятты. Бу ханымны хастаханәгә салдылар. 2 атна чамасы анда дәваланды. Онан чыккач тагын улыннан кыйналган. Киленнәре баласын алып ташлап чыгып киткән. Бер көнне ул тагын юлымда очрады. Кул арбасы тартып китеп бара. Хәл-әхвал сорашкач авыр күрсенеп, авылга кайтып китеп барам. 2 туган сеңлеме инсульт булган. Аны карашырга кайтып китәм. Монда башыма тынычлык юк. Инде куркам, мине кыйнап үтерсә, үзен утыртырлар. Төрмәдән чыкмас башы. Өйдә бер кемдә булмаса, алай җилләнеп йөрми. Бара да ята. Яшәсен бер үзе генә. Риза түгелмен. Йөрәгем әрни дип, күзләре яшьләнде. Başkayımda senin appak yavlıq Şal şeşini nige yeşirdin Dığa kılıp bir telmin ayasın Tağın niler iske düşürdin Salmakkına жылы жiller ise Terezlerden küre bürkülüp Düşlerinde senin hallerini Sırrı bu gayet bir kilip Salmakkına жылы жiller ise Terezlerden küre bürkülüp Düşlerimde senin hallerini Sırrı bu gayet bir kilip
Bizde etiyeni buladık, ılıklarım yürü yanımda. Bir şinayak artık bulakaman, oturganda birge tabında. Salmakkına жылы jiller ise terezlerden güre bir gülüp, düşlerimde senin hallerini suri bu gayet gey bir gülüp. Dizinin de bitti ömür mengi tügül, ekrününe ütüp baradır. Üz yaşını enkeyske alma, biz her vakit sina baladır. Salmakkına жылы jiller ise terezlerden güre bir gülüp, düşlerimde senin hallerini suri bu gayet gey bir gülüp. Salmakkına жылы jiller ise terezlerden güre bir gülüp, düşlerinde senin hallerini suri bu gayet gey bir gülüp, düşlerinde senin hallerini suri bu gayet gey bir gülüp. Gey bir gülüp, sarı bu gayet gey bir Кайбер балалар ата-аналарына үйләрендә урын калмагач, тәненнән көче китеп авырый башлагач, аларына кирәкмәгән искергән бер җиһаз шикелле картлар йортына илтеп тапшыра. Газиз ата-анасын үзе карый алмый. Вакыты юк. Явыл хатынына аның әнисе яшәргә кымачаулый. Бармы бу бәндәләрнең йөрәкләре? Мөгаен юктыр. Аның урынына күкрәгендә таштыр. Әллә алар белмиләр микән ата-анасының рәнҗеткән бәндәләреннән нинди газап көткәнен? Рәсүлебез Мөхәммәд саллаллаһу галейхи ва саллям әйтте. Аллаһы Тәгалә 3 төрле кешегә җәннәтне хәрам кылды. Исерткеч эчүчегә, ата-анасын рәнҗетүчегә, гаиләсендә бузыклык урнаштыручы дәвискә. Biz гомеребез буе ата-аналарыбызга игелек кылсак та, аларның хакларын түләп бетерә алмыйбыз. Аларның аяк астында безнең җәннәтебез яисә җәһәннәмебез. Ягъни, әгәр без аларга игелек кылсак, аларны хөрмәтләсәк, алар бездән разый булалар һәм без Аллаһның җәннәтләренә керәбез.
Әгәр без каты бәгырьле булсак, ата-аналарыбызны рәнҗетсәк, аларга ихтирамсыз булсак, ул вакытта алар бездән разый булмаслар һәм хур булып җәһәннәмгә ташланачакбыз бит. Аллаһ сакласын. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында Галикәмә авырып китә. Хәбәр бирсен өчен Рәсүлебез янына хатынын җибәрә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәбәрне ишеткәннән соң Билал белән ике сахабаны Галикәмә тарафына җибәрә. Өенә кергәч тә Билал аның бик авыр хәлдә икәнен күрә. Ла илаһа илляллаһ дигәндә ни гаҗәп, Галикәмә телен әйләндереп җавап та кайтара алмый ята. Билал бу хакта Пәйгамбәребез янына яңа килеп хәбәрен җиткерә. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям шунда Галикәмнең ата-анасы исәнме дип сорый. Атасы вафат булган, карт анасы бар дип җавап бирәләр. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям булай ди: "Әйтегез аңа, хәле булса, минем янга килсен, булдыра алмаса мин үзем барам." Карчык Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям улы хакында сорашкач, бу ана: "Галикәмә улым тугры сүзле, итагатьле иде. Әмма никахланганнан соң хатынның тәсиренә бирелеп, мине рәнҗетә башлады һәм мин аңа рәнҗетәм" ди. Улыңнан риза булмавың Галикәмәнең телен баглады ди Пәйгамбәребез. Аннан Билалга утын ташырга куша. Бу ана утынны ни өчен китергәнен сорагач, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям: "Монда учак ягып, улың Галикәмәне күз алдыңда яндырабыз" ди. Карчык борчылып: "Күзем алдымда улымның януын күңелем һич күтәрә алмас" ди. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям: "Әгәр син аңардан риза булмасаң, намазы да, уразасы да кабул булмас, урыны утта булыр" ди. "Мин Галикәмәдән ризамын" ди ана. Оннары Рәсүлебез Билалны Галикәмәнең өенә җибәрә. Билал өйгә кергәндә ни күзе белән күрсен, ул "Ла илаһа илляллаһ" диде, вафат була. Аны җирләгәннән соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кабер читенә басып шушы сүзләрне әйтә: "Әй мөхаҗирләр һәм ансарлар, кем үзенең хатынын анасына караганда бигрәк күрсә, ул кешегә Аллаһның, фәрештәләрнең, барлык кешеләрнең ләгънәте булыр. Аллаһ аның бер гамәлен дә ул тәүбә иткәнче кабул итмәс." Карагыз, бу вакыйгада ата-ананың хакы ни кадәр олы икәнлеге тасвирлана. Хәтта ул баланың үлемендә дә зур урын алып тора. Баланың хәтта намазы да, уразасы да кабул булмый, әгәр ата-анасын рәнҗеткән булса. Рәнҗисеңдер инде әнкәй бәгърем, сирәк кайткан өчен улаңа. Бик яшь бәлки көтәсеңдер мине, чыгып басып кайтыр юлыма. Бик яшь бәлки көтәсеңдер мине, чыгып басып кайтыр юлыма. Авырлыклар аз күрмәдең әнкәй, кеше булсын диеп укаем. Санаусызлар йокламаган төннәр, ак чәчләрең арткан ел саен. Санаусызлар йокламаган төннәр, ак чәчләрең
арткан ел сайын. Башка михнәт күрми яшә бәгърем, гөл балкысын йөзең бүгендәй. Онытмыймын изгелек онтылмай, син һәр вакыт күңлем түрендә. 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 Син һәр вакыт күңлем түрендә. Син һәр вакыт күңлем түрендә. Сабый вакытта алар безне ничек тәрбиялиләр, ничек төннәрен йокысыз үткәреп, бердә авырсынмыйча карыйлар. Без үсеп ныгыгач, көннәрдән бер көнне Аллаһ аларның ягәрен алгач, ата-аналарыбызны шулай авырсынмыйча тәрбияләргә тиеш булабыз. Ничек алар безне тәрбияләгән булса, без дә шулай ук җавап кайтарырга тиеш булабыз. Аның хакын түләп бетерә алмасак та, ризалатырга тиешбез. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламгә берәү килеп сорау бирә. Мин анамны арка кыштырып хаҗ кылдырдым. Әллә ничә чакрым күтәреп йөрдем, кая теләсә шунда алып бардым. Мин анама үземнең өстемдәге хакымны түләп бетергәнменме дип сорый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям аңа: "Синең бу гамәлең анаңның сине тапканда кичергән тулгагының бер авыртуына гына тора. Син анаңа гомерлек бурычлысың. Аны түләп бетереп булмый" дип җаваплый. Уйланырлыкмы? Әйе, уйланырлык. Раббыбыз Аллаһ Коръән Кәримдә әйтә: Аллаһ бер үзенә генә гыйбадәт кылырга боерды. Башка затларны үзе белән тиң кылмаска кушты. Ата-анага яхшылык кылырга өндәде. Әгәр аларның берсе яки икесе дә синең алда картайса, аларга уф дип тә әйтмә. Аларга җикеренмә һәм аларның икесенә дә карата күркәм мөгамәләдә бул. Замана үзгәрү белән балалар да үзгәрә. Гыйлемдә, техникада, мәдәнияттә, тәртиптә. Олы буын кешене аңлый алмый башлый. Кесә телефонында яки компьютернда белмәгән ата-анасын баласы наданга санап тыңламый, баш бирми. Ничек аны тыңлатырга? Ничек үзеңә булган хөрмәтне югалтмаска соң? Ничек алар белән уртак тел табып акыл иясе булып калырга? Әлбәттә, әти-әниләр белән балаларны берләштерүче ул дин. Чөнки ул һич кайчан үзгәрми. Аллаһ бер, бар һәм булачак. Коръән Кәрим бер, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям бер. Һәм анда тәрбия ысуллары, гынах рәвешләре дә бит инде 1000 елдан артык үзгәрми. Менә шушы дин әти-әниләрне, әби-бабайларны, улларны һәм оныкларны берләштерә дә. Әгәр дә гаиләдә, өйдә дин,
иман, гыйбадәт булса, әби баба, әти-әни, балалар һәм оныклар бер Аллаһка гыйбадәт кылып, намазга бассалар, менә кайда булаларның уртаклыклары. Әгәр дә гаиләдә дин булмаса, әгәр дә әби бабайдан, әти-әнидән Аллаһ хакында, Рәсүлебез Коръән хакында, дөнья ва ахират, җәннәт ва җәһәннәм хакында булмаса, балаларына үгет, насихат, тәрбия кебек сүзләр, Коръәннең аятларын ничек тә булса төшендерү булмаса, алар әлбәттә бер-берсен аңламыйлар. Ярага ялар гына. Олылар яшьләр бузылды дип уйлый. Әмма акыллы, тәрбияле, инсафлы балалар күп. Олылар арасында да тәртипсезләре, хәтта яшьләрдән дә тәртипсезрәк, имансызрак булганнары бар. Шуңа күрә һәммәбезгә дә иманлы булу кирәк. Әгәр балалар иманлы булса, әти-әнигә итагать итүне бер кайчанда онытмаслар. Уф дип әйтмәсләр. Уф гарәп сүзе. Туйдырдың дигән мәгънәдә. Әти-әнигә туйдырдың дип әйтү Аллаһ әмер кылган эшне кире кагудыр. Бу аллуг гынах. Әти-әнигә йомшак сүз белән эндәш, каты сүз әйтмә. Әти-әнигә рәхмәт кочагыңны аш, бүтән күңелеңне аларга бир. Аларны шатландыр. Кылачыңны ачып аларга ярдәм итәргә тырыш. Я Раббым, олар мине кичкенә чакта ничек рәхимле булып тәрбияләгән булсалар, аларга да син шундый рәхмәтеңне бир дип дуа кылды. Кичкенә чакта бишектә яткан балага әти-әни ничек рәхмәтле, ничек рәхимле. Баласын күтәреп шатланулары, сөеп үбүләр. Әти-әни без шулай тәрбияләгәнен ник үскәч онытабыз? Ник үскәч әти-әнине күрелмәс дәрәҗәгә җитәбез? Ни өчен без аларны сүгәбез, кул күтәрәбез, алардан üzülәбез? Canğa yakın izgi kişilerini Bule gittik yaktı yürek eysin Tuval tağının nurlu su tüsün Kadirlerin bilik Uzun rahmetler etti bizde ubik kadirlerin bilik uzun ömür bəxit şadlıq dilik bizni suygan yumshoq qo'llaridan ming rahmatlar aytdi bizda Qaygılardan eğer yürek tunsa Gözlerine eşi yaşlar tulsa Jingil uzar ağır ağırlıklar Bir irkelep nazılıp enisiyse Kadirlerin bilik Uzun ömür bəxit
Бу бәгырнең катылыгы, бу имансызлыкның бер дәлиле. Аллаһка инанмаучы тәкәббер, Аллаһка башын имәгән бәндә ата-анасына да имәс. Ата-анасына башын иеп, итагать итмәгән бәндә Аллаһ каршында да ихласлы була алмас. Шуннан соң Аллаһ әйтә: әти-әниләрегезгә дуга кылганда да Аллаһ сезнең күңелләрегезне белеп тора. Сез аны ихлас күңелдән эшлисезме? Яки матур күренер өчен генәме? Яки әти-әнигездән берәр байлык, фатир ише зур бүләк алыр өченме? Кеше каршында әти-әнисенә игелекле бала дигән исемне алыр өчен генәме? Аллаһ кына белә күңелләрегездә нинди ният булганын. Әгәр сез кылган гамәлләрегезне ихластан эшләсәгез, Аллаһ сезнең гөнаһларыгызны кичерер. Бер көнне Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә дә болай ди: Мин җиһадка барырга телим, әмма аңа кудрәтем җитми. Миңа ни эшләргә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сорый: Синең әти-әниең әле исәнме? Теге бәндә: Әйе, әнием исән ди. Әгәр аңа итагатьле булсаң, җиһад әҗер савабын да алырсың, ди Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Әйе, ананы рәнҗетү, аның ризалыгын алырга тырышмау, булар барысы да динсезлек афаты. Кеше яшеннән намазга басып, Коръән укып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның хәдисләрен өйрәнеп үскән балага олыгайгач ана хакы, ана кадере хакында сөйләп аңлатырга кирәкмәячәк. Ул баланың кеше яшеннән үк ананы хөрмәт итеп, рәнҗетми яшәргә, аның һәр даим ризалыгын алырга тырышуы иманы белән канына, йөрәгенә, калбенә үтеп керә. Әмма безнең әби-бабайлар динсезлек чорында мәчет манараларыбыз киселгән. Коръәннәребезне яндырган чырларда яшәде. Тик яхшылыкка гына өйрәткән динебезне өйрәнә алмый калдылар. Аларны көчләп, иманлы булудан мәхрүм калдырдылар. Шәригать канунын белмәү сәбәпле әлбәттә балаларына тиешле дини тәгълимат, дини әхлакны, тәрбияне бирә алмадылар. Ләкин бүгенге көндә дә дин ишекләре, мәчет ишекләре ачылды. Коръәни Кәрим яңадан безнең кулларыбызда пәйда булды. Шәһәрләребездә, авылларыбызда мәчет манараларыннан янә азан тавышлары ишетелә. Җомгаларда һәм гаетләрдә кешеләр мәчеткә килеп, вәгазьләр тыңлап, намаз укый ала. Дини китаплар күбәйде. Теләгән кешегә тыю юк. Никадәр адәм балалары динебезгә иртәрәк килсә, шул кадәр гөнаһлы эшләрдән тизрәк тыелып бәхетле булачаклар. Тормышның сазына батмый яшәү өчен, алдагы көне бәхетле, киләчәгенә якты булсын өчен һәр кем коралланырга тиеш. Ул корал иман. Балаларыбыз да, үзебез дә камил иманлы булсак, без дә югарыда телгә алынган, динебез киң таралган гарәп илләрендә кебек, аналар бәйрәменең ни икәнен дә белмәсбез. Аларның хакларын хаклап, үзләре исән чагында ризалыгын алырга тырышырбыз. Ата-ананың исән булуы, безнең арада яшәүе үзе безгә олы шатлык, олы бәйрәм булыр. Без Аллаһка шушы җир йөзенә туубыз өчен, алар моңа сәбәпче булган өчен, һәр вакыт истә тотып рәхмәтле, шөкерле булырбыз. Инде мәрхүм булсалар, үзебезнең хәер дугабыз белән ата-аналарыбызның рухларын сөендереп торырбыз, иншаллах. Мөхтәрәм җәмәгать, ата-аналарыбызны рәнҗетсәк, үзебез мәңге игелек күрмәячәкбез. Балаларыбыз тарафыннан безгә дә шундый начар караш булачак. Бер үк ата-аналарыбызга карата дөрфа булудан, каты бәгырьле булудан сакланык. Ата-аналарыбыз бездән разый булмыйча торып җәннәтнең исендә туймаячакбыз. Раббым үзе сакласын. Я Раббым, һәммәбезгә дә итагатьле калпләр биреп, ата-анага игелекле булучылардан кылсаң иде. Амин.
Çökkem başım iyem senin alda, burçlarım belki azayır. Gözlerime qarab bağlam diye, miňa tagın bir ul yılmayır. Kişirmine enkey aşulanma, senin alda min bik burçly eylenip qaytsam yaşligime, düler idim minul burçny. Kişirmine enkey aşulanma, senin alda min bik burçly eylenip qaytsam yaşligime, düler idim minul burçny. Direneygen senin küstüklerin, kaygı sağış baskan ağlarını, nişlep bulakım yuvatalar, ak şeşleri baskan anamı. Kişirmine enkey aşulanma, senin alda min bik burçly eylenip qaytsam yaşligime, düler idim minul burçny. Qaytyr äle senin balalarың, yılışır düşek yanına, yanlarında enkey kalır idim, eger жылы bulsam canıma. Kişirmine enkey aşulanma, senin alda min bik burçly eylenip qaytsam yaşligime, düler idim minul burçny. Eylenip qaytsam yaşligime, düler idim minul burçny. Düler idim minul burçny.
Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез Газиз аның синнән Расыйма исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Рәмзилә Каһирова әсәрләреннән алынды. Һәм инде музыкаль яктан Мәүлидә башкаруындагы Әниемнең күңелекәе, Рәсимов Низамов башкаруындагы Әнкәй исемле җыр, Радик Динәхмәтов башкаруындагы Рәнҗисеңдер Әнкәй, Гөлия Мөхәммәтгалиева башкаруындагы Онытмагыз әниләрне һәм Заһир Шахбан башкаруындагы Кичер мине Әнкәй ачуланма исемле җырлар бизәде.